Халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Фуат Садриевка шушы көннәрдә 80 яшь тулды. Шул уңайдан Мөслим районында язучылар, укытучылар һәм җирле хакимият катнашында әдәби очрашу үткәрелде. Тулырак мәгълүмат киләсе язмада. 2 көн үтүгә китапханәдә сезнең китапларны алып бетергәннәр. Халыкты. Таң җиле романы белән әдәбиятка авыл җырчысы буларак килеп кергән Фуат ага Садриев мөхтәрәм яшьтә дә каләм тибрәтә. Гел хәрәкәттә, яңа гына Казан утларына хикәямне бирдем. Сәхнә әсәрләре язарга да куәсем бар дип сөйләде очрашуда катнашучыларга. Дөрес, аның моңа кадәр дә 2 дистәдән артык драма әсәрләре сәхнәләштерелгән иде. Драматург булала, режиссер булса гына. Хәт әллә нинди пьеслар ят, режиссер алып шуны эшкәрттереп, сиңа яңадан төзәттереп куймый икән. Фуат аганың киң кырлы иҗаты турында Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла җитәкчелегендә килгән язучылар да сөйләде. Март айында безнең Фуат абыйның юбилее булды. Менә шушы матур юбилейлар уңаеннан һәм инде безнең быел инде туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы уңаеннан без инде менә шушы юбилейларны, иҗат кичәләрен үткәрергә дип үзебезгә менә шундый максат куйдык. Туган ягына дан җырлаучыга якташлары һәр вакыт хәер хаклы. Фуат ага Мөслим районының мактаулы гражданины. Бер урам аның исеме белән аталган. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.